Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакханә безгә рәхим итегез һәм хөрмәтле кунакларыбыз белән таныштырабыз сезне. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының мөхтәрәм артистлары, Татарстанның халык артисты Наилә ханым Ибраһимова һәм Татарстанның атказанган артисты Олег Фазылҗанов студиябыз кунаклары. Хәерле көн. Яңа премьера тамашачыларга бу бәйрәм бүләгедер инде. Конституция көне уңаеннан һәм Марсель Сәлимҗановның юбилее уңаеннан әйбәт. Нәкъ шулай. Ничек дип аталачак спектакль Наилә? Ришвәттән бармы дәва дип аталачак. Авторлары Олег. Аның авторлары Зөлфәт Хәким инде, бөтен кешегә дә данлыклы. Үзенең әсәрләре буенча бер шаукап клубтар бала бит инде. Менә яңалык уйлап таба. Бу шуның турында инде дип әйтик. Наилә апа, сез нинди рольдә, нинди образ тудырасыз? Мин баш врач ролендә. Нәкъ хәзерге заманның хикмәтләре икән. Бөтен нәрсә врач белән бәйле бит. Менә мин баш. Менә һәрбер әйбернең морале булган кебек, спектакльнең морале нәрсә инде? Врачка бирергәме ришвәтне, әллә бирмәскәме? Бирүче гаеплеме, алучымы? Ничек булып чыга акырдан? Сөйләп кенә булмый. Карарга кирәк. Карарга кирәк, күрергә кирәк. Без әгәр дә сөйли башласак, сирне ачу була, ләкин моны карарга кирәк шулай да. Минемчә, бу ришвәт дигән әйбер бит инде хәзерге заманнан гына килгән әйбер түгел. Бу инде патшалар заманыннан биргән бигә яраган, бирмәгән нигә яраган дигәннәр. Шулай булгаштан, безнең ул спектакль булачак инде шул, мафияны үлемсез диләр бит. Ришвәт тә үлемсез. Шундыйрак мәгънәдә чагылачак ул. Һәрбер заманның бер золымы кебек яши инде ул. Яши. Әсәрнең режиссеры кем? Фәрит абый. Илгиз Зәйниев. Илгиз. Үзен бик үзенчәлекле, үзенчә күрә белә, бик тыныч, тату эшлибез. Коллективта менә бу спектакльдә күпме кеше катнаша? Ничә кеше? Кешеләр гел яшьләр. Театрның халкы күп бит инде, 15ләп кеше. Бар. 15ләп артист, гел яшьләр. Картлардан шул бер миндер инде мөгаен. Үзегезне алай карт дип әйтергә җыймагыз, картлык ул әнә зелдин кебек йөздә бердә килә. Наилә ханым, әле сез бик матур, бик күркәм, субханалла. Менә шушы репетициялар вакытында һәрбер спектакльдә ниндидер бит инде ситуацияләр туа. Җиңел барамы? Авыр бармый шулай бит, Олег. Ләкин сатираны куюы ул бик үк җиңел түгелдер инде ул, сатирик комедияны. Ләкин бездә андый авырлыклар сизелми. Олег, сез кем ролендә? Мен анда бердән-бер шушы ришвәтчеләр арасында үземчә инде мин күрә торган ролем дөрестлек яклы булып йөри торган редактор. Баш редактор. Ну ул да бирә инде, кая барсын, аның армиягә барасы бар, аны да кысалар. Ник чыгардың бу мәкаләне, кемнән сорап чыгардың дип бәйләнә башлаяннар. Шушы районның җитәкчесе, главасы дип әйтик инде. Шуннан соң инде ул яңадан бирергә мәҗбүр була. Бирергә мәҗбүр була түгел, опровержение язырга мәҗбүр була. Менә кыскача шулай гына әйтик әле, ачып бетермиксез. Менә бу мин сез сөйләгәннәрдән тыңлап утырам да, монда без инде хастаханә тормышын сәламәт сакланып күрдек, массакүләм мәгълүмат чаралары, тормышның башка өлкәләрендә кулланышлангандыр әле монда. Бар. Мәсәлән, укырга керүдер. Бар монда военкоматында кергән, монда мәгариф системасы да бар. Системасы да кергән монда. Берсе дә калмаган.